Безнең репортажларга эләкмәгән гаҗәп хәлләрен Данил Сафаров җиткерер. Кадак вакыты. Исәнмесез. Күңелле дә соң кайбер түрәләрнең рәсмилектән качып үз йөзләрен ачулары. Ату бит җыелышларда бар да протокол буенча рәсми нотыклар, бу. Менә ичмасам бу атнаны Оренбургта узган халыкара икътисади форумда Һөнәрчеләр палатасы рәисе кыздырды, мин сиңа әйтим. Элвин Грей бер читтә торсын. Буран дулатучы әбиләрнең Everybody, Come on and Dance дип җырлавын абзыкай ничек аңлаган шулай эшләгән инде. 12 илдән җыелган делегатлар каршында бу. Барына да Бурановский бабушки гаепле ахры. 7 ел элек Евровидениене шаулатып көмеш медаль алган Удмурт әбекәйләре үзләренең җырларында иң рәсми галстукларны да тибрәтерлек берәр сихер кулланамы соң? Күп тә үтмәде, сәхнә түреннән түрәне алып төшеп киттеләр. Ник бер делегат чәчәк бәйләме менгереп бирсен? Милый чё, да милый чё, навалился на плечо, да я милая ничего, я влюбился горячо. Телефон трубкасын алганда сез нәрсә дип әйтәсез? Алло, әлү, кем әле бу? Иң мөһиме да димәгез. Бу көннәрдә хукук саклау органнары әнә шундый киңәш бирде. Мошенниклар биометрия җыярга мөмкин. Бу очракта сезнең тавышыгызның электрон үрнәген һәм аны яздырып алып, мәсәлән, банк роботы белән сөйләшүдә куллана алалар. Шулай ук билгесез номердан шалтыратучы белән сөйләшкәндә согласен, подтверждаю кебегрәк сүзләр кулланмагыз ди белгечләр. Иң яхшысы русча белмәгән булып кыланыгыз. Монысы инде миннән киңәш. Мин шулай әйтәм дә. Әйтик, дусларымның аккаунтларыннан «Одолжи, пожалуйста, скинь на карту» ише үтенечләр килә башласа, кем әйтмешли, башны юләргә салам да татарчага күчәм. Мошенниклар шундук юк була. Татар теле акчагызны саклауда иң шәп корал. Бишбармакин, кәл, перебеча, якшыкны утырасың, ыргылып саласың. Что давай без блям-блям-блям, да, нормально по-татарски говори. 1 апрельгә әле бик ерак. Шуңа да киләсе хәбәрне ялган дип кабул итмәгез. Чыпшын. Мәскәү өлкәсендә сыерлар өчен VIP күзлекләр уйлап чыгарганнар. Бу атнаны аларны эшләтеп карадылар. Әлеге хәбәрне Заферма түгел, өлкәнең авыл хуҗалыгы министрлыгы җиткерде. Бу күзлек сыерга җәй сурәтләрен күрсәтә икән. Пешән дип салам ашала күрәсең. Малның эмоциональ хәлен яхшырта, күңелсезләнергә бирми, сөте дә шуңа карап артырга тиеш дип фаразлана. Я и так счастливый был, а теперь в 2 раза счастливее стану. Минем дәваник шушы гаджетны күрми үлеп китте. Сыерны яратып, сыйпап тәрбияли иде ул. 4 тояклы дустының эмоциональ хәлен баланста тотып. Алып кайтыр идем мин Зойкага бу VIP күзлекне. Алай дисәң, бик узындырырга да ярамый. Икенче кайтуда кечерәк кенә планшет соравы да бар. Инстаграмга керер өчен.